Ел башында Мөсим районында 29 янгын теркәлгән. 2021 елның шул ук чорында 31 янгын булган иде. Янгыннарда бер кеше тән җәрәхәте алган, 3 кеше һәлак булган. Быел булган янгыннарның күбесенең сәбәбе электр җиһазларын урнаштыру кагыйдәләрен бозу, тәмәке тарткандагы саксызлыкка бәйле. Республикада 19 декабрьдән 22 елның 8 январның 2023 елга хәтле безнең особо противопожарный режим керәчәк. Шушы вакыт араларында пиротехнический изделие белән кулланмаска киңәш бирәсем килә. Яңа ел бәйрәмнәре чорында янгыннарны кисәтү һәм фаҗигале хәлләрне булдырмау максатына муниципаль районнарда гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссияләре эшләячәк. Бүгенге гадәттән тыш комиссиясының отырышының максаты безнең инде алда яңа ел бәйрәмнәре тора. Шушы яңа ел бәйрәмнәрен тиешле дәрәҗәдә матур итеп, һәр службаның тиешле дәрәҗәдә эшләвен тәэмин итү һәм инде матур итеп үткәреп җибәрергә шушы бәйрәмнәрне. Бәйрәм чараларын уздырганда бина эчендә пиротехник эшләнмәләр һәм ачык ут кулланып тамаша уздыру катгый тыела. Комиссия утырышында Мөсим идарәче компаниясына күп фатирлы йортлар территорияларын кардан вакытында чистартуны тәэмин итү, түбәләрдә боз сөңгеләре барлыкка килүне контрольдә тоту бурычы җиткерелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.